Гаилә паркы сабалыларның яраткан ял итү урыны. Биредә матур да, чиста да, күзләрне чәчәкләр яшеллек иркәли. Балалар, яшьләр өчен уен, спорт, гаилә белән килүчеләргә ял зоналары бар. Гомумән биредә барысы да заманча, шәп һәм төрледән-төрле музыкаль чаралар да еш үтеп тора. Бу юлы гаилә паркын алдынгылар сафында булучылар яулады. Алдынгылар хәрәкәтенең бит инде барлыгы Татарстанда 13 юнәлеше бар, Рәсәй буенча 12 юнәлеш. Шуның берсе ул мәдәният юнәлеше булып тора. Шушы максаттан инде без алдынгылар хәрәкәтен популярлаштыру һәм менә кайткан кунакларның шушы үзебезнең районыбыз халкының кички ялларын, җәйге ялларын күңел итү максатыннан шушындый менә үзебезнең укучыларыбыз, активистларыбыз, шулай ук инде остазларыбыз катнашында шушындый тере гитара тавышына музыкаль чара үткәрергә бүген планлаштырабыз. Классная встреча дип әйтик инде, шушы максатларда үткәрелә. Яңадан безнең спорт юнәлеше буенча проектларыбыз бик күп. Шулай ук менә якынлашып килә бит инде безнең 8 июль көне ул гаилә бәйрәме, гаилә көне. Шушы уңайдан семейный завтрак дип әйтик инде безнең русчалатып, шушы гаиләләр катнашында төрле табигать кочагына чыгып, матур итеп ял итү каралган. Шулай ук менә җәйге ялда булсалар да укучыларыбыз тик ятмыйлар, алар инде ялгын әйтмиләр, үзләренең ялларын файдалы итеп үткәрәләр. Җәйге ял вакытында шушындый беренче ярдәм күрсәтү буенча видео дәресләре дә катнашырга була. Аның өчен инде шушы алдынгылар хәрәкәтенең выдвижение.рф дигән сайтына кереп, шунда инде регистрация үтеп, көннәрнең регистрациясе бар. Анда теркәлеп, шушы дәресләрне карарга була. Ул аларга киләчәк тормышларында кирәк булыр дип мин ышанып калам. Яңадан алга таба безнең планнарыбыз бик күп. Август башында менә Биләрдә бик зур форум үткәрелү планда тора безнең шушы алдынгыларыбыз катнашында. Барлык Татарстан Республикасының алдынгылар хәрәкәте активистлары катнашында зур форум көтелә. Бу инде безнең август айына планлаштырылган әйтеп үткәнбез. Гитара яшьләрне дә, өлкәннәрне дә үзенең аерым ахаңы белән җәлеп итүче серле уен коралы. Анда һәр буын вәкиле яратып уйный, аңа кушылып җырлый. Гадәттә аны яшьләр күбрәк үз итә. Кичләрен бергә җыелышканда уйнап җырлашып утыру араларны тагы да якынайта. Йөртергә дә уңай. Шуңа походларга, төрле сәяхәтләргә йөргәндә дә ул төп атрибут. Сабабызда әле гитарчы егетләрнең дә зурлап халык алдына беренче чыгулары. Балалар иҗат үзәгендә Пима вокаль-инструменталь ансамблендә шөгыльләнүче егет-кызлар тере тавышка, тере музыкага уйный, җырлый. Җитәкчеләре Фәрит Аубакиров бу кичәне оештыручыларның берсе һәм яшьләрдә сихри музыка дөньясына мәхәббәт уятучы да. Безнең ансамбль ошайны байтак укучылар үтте дип әйтик инде, белем юлын дип әйтик инде, шу гитарага уйнарга өйрәнде, ансамбльдә уйнарга өйрәнде дип әйтик. Бүгенге көндә дә менә шушы укучылар белән, мәктәп укучылары белән эшләп киләбез. Монда инде безнең гомумән алганда мәктәп яшендәге балалар шөгыльләнә инде. Безнең ансамбль ике төркемгә бүлгән, әзерләнү төркеме һәм төп ансамбль төркеме дип әйтик. Башлангыч әзерләнү төркеме дип әйтик инде. Мен барсы белән дә эшлибез. Нинди җырларга мөрәҗәгать итәсез күбрәк? Күбрәк инде укучылар безнең яраталар русча җырларын дип әйтик инде, татар рок җырлары дип әйтсәк. Гомумән алганда инде безнең яшьләр кызыксына рок белән инде жанрында стильдәге җырларны сөйләр булырга тырышалар инде. Үзебезнең язган җырлар бар инде безнең аларында өйрәнгән татарча җырлар дип әйтик инде безнең укучылар үзләре язып калдырган җырлар инде. Аларында киләчәктә чыгарыбыз дип өметләнеп торабыз. Гитарник үзенең фанатларына иркен юл бирде бу көннән. Гитарада уйнап җырлаучылар тамашачы күңелен күтәрде. Озак еллар мәгариф өлкәсендә хезмәт куючы Лариса Шәмсетдинова да бу кичәдән читтә калмаган. Ул музыка, җыр белән күңелен бизәп яшәүче. Гитарада уйнап җырларга да ярата. Үзе янына хәтта яшьләрне дә җыйды ул. Ты да я да мы с тобой. Ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Вместе. Если б жили все в одиночку, то б уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. И громче. Если б жили все в одиночку, то б уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля.
Кичәне райондашыбыз Айнур Халиев та дәртле җырлары белән җанландырып җибәрде. Гитарникны тамаша итәргә ут күршеләребез Теләче районы алдынгылар хәрәкәте вәкилләре дә килгән иде. Саба, үзебезнең коллегаларыбызны, үзебезнең дусларыбызны поддержать итәргә килдек. Бүген шундый чара була дигәч, безнең дә күреп кайттык. Безгә дә обмен опытын дибәйтегендәйме? Күреп, Флешмоб дип аталган инде ул татарча версиясе иҗат ителде. Аны башкарып алдынгылар хәрәкәтенең эшчәнлегенә килгәндә, алдынгылар хәрәкәте бик актив рәвештә сүзләрен иҗат итте. үзенең эшчәнлеген алып бара. Күп кенә уңышларыбыз да бар. Балаларыбыз республика күләмендә фиджитал уеннарда, егетләребез безнең Арчада һәм Казанда беренче, икенче урыннарны алдылар. Экологик уеннарда, чиста уеннар, чистый дибез, анда җиңүче командаларыбыз бар, 4 командабыз. Шулай ук республика күләмендә уздырылган марафоннарда алар һәрвакыт җиңүчеләр рәтендә балалар. Моннан тыш районыбызда һәр даим төрле чаралар оештырып, балаларны, яшьләрне һәм шул исәптән әтиәниләрне, остазларны бергә-берләштереп эшчәнлек алып барабыз. Һәм менә иң зур алда торган зур чарабыз безнең 15 июльдән республикада Ура авылга дигән зур проектның реализациясенә әзерләнәбез. Бу безнең җирлектә үтә татар телен популярлаштыру буенча татарча татар мөхитенә алып кирип китү максатында. Кояш кирип китте. Районыбызда яшәүчеләр кичләрен күңелле үткәрә. Бүгенгесе исә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне якынлашкан көннәргә туры килде. Чыннан да, нинди генә чара булмасын, аларга гаиләләр белән бергә киләләр, күңел ачалар, ял итәләр. Молодцы яшьләр. Булдыралар, сабалар, булдыралар. Субханаллах. Bütün гаиләләргә сабырлык телим иң беренче, түземлек. Барысы да яхшы булсын, сабалар беренче. Булдыралар, сабалар. Гитарник кичәсе ахырында катнашучыларга алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлекчәсе тарафыннан рәхмәт хатлары тапшырылды. Яшьләребез, балаларыбыз аралашып, тату дус булып, яхшы эшләргә рухланып яшәсеннәр.